Muhterem millettaşlar, hayırlı günler sizge, izge tilekler. Men Mars Jamali Ulu Gayitov, Gülşat Zeynaşova turunda tapşırılarımni davam etem. Gülşat apa Zeynaşova özünün ömrünün köp ülüşün tuzgan turaklarda, bir nindi oңайлыклары bulmagan kısan bölmelerde yaşap ötkerdi. 1995 yılda Tatarstan prezidenti Mentemir Шаймиев başlangıcı bilen ol tuzgan turaklarını bitiru programması turmuşka aşırıla. Bu haberini işitip Gülşat apa bik şatlandı. Çünkü üzerine tügül minlerce halk şunday oңайлыклары bulmagan kısan bölmelerde, tuzgan turaklarda yaşay idi. Gülşat apa bu turda özünün icatında yazıp çıktı. Ol tuzgan turaktan köşkende degen spektakl yazıp Tinçurin teatrına tapşırdı. Teatrның baş rejissörü Рашид Захидуллин bu piyesani koyabız dep va'da berse de anı sözünde turmadı, sahneleştirmedi. Ama Gülşat apa şiginmedi. Ol bu eserin Tatarstan televizyonuna tapşırdı. Başta anın şulta film için senaryo yazdı. Hem rejissör Nuraniye Jamali bu eserini düşürtüp, Gülşat apanın fatirinde düşürtüp, zengər ekranlarga çıkardı. Tamaşaçılarga bu köp seriyalı film bek uşadı. Çünkü ol gün kadağına suğa turgan film idi. Президент Менtemir Шарипович Шаймиевқа да film шаған. Ol Gülşat apa Zeynaşova'ga 50.000 сом bölek jiberdi. Başka yazıcılar bu meselege bir taraf kaldılar. Bir nindi eser, bir nindi onların eserlerinde, icatında bu hal şağıldırılmadı. Gülşat apaga 70 yaş tolgaç, Prezident Mentemir Шаймиев onu Kreml'ge çağırıp bek жылы kabul etti. Onda tabii әңгәмә bulgan. Bu turda men matbuatda çıkan zor makaleden okup bildim. Ol makalede alarның fotoresimleri de var idi. Mana şol әңгәмә vaqtında Prezident Gülşat Zeynaşova'ga onun icatı için halk yarata turgan icatı için rahmet ayta. Siz yaş buğunu terbiyelewge de, balalarını terbiyelewge de yardım etesiz. Rahmet sizge dep özünün rahmetin bildiren. Gülşat apa özünün cevabında Prezident'ka onun icatına iktibarı hem ihtiramı için şulay rahmetin bildire. Hem başka yazıcılarının, umumen sanatkarlarının, yazıcılarının icatına iktibarı için rahmet ayta.
Шул ук вакытта Гөлшат апа Зайнашева үзенең теләкләрен белдерә. Менә татар мәдәниятенә, сәнгатенә зур өлеш кертеп хезмәт иткән композитор Сара Садыкова, артисткалар Ильская, Камал һәм башка сәнгатькәрләрнең, Венера Шарипова, башка сәнгатькәрләрнең истәлекләрен мәңгеләштерү турында фикерен әйтә. Балаларны тәрбияләү мәсьәләсендә ул президентка менә мәдәният йортларында төрле түгәрәкләрне җанландырырга кирәк, балаларны шул түгәрәкләргә чакырырга кирәк дип теләген белдерә. Гөлшат апа бик күп шактый кино сценарийларга, кинофильмнарга, телевизион фильмнарга сценарийлар язды. Менә аның 1991 елда Салих Сәйдәшевнең юбилей елында язган Салих Сәйдәшев дигән фильмга 96 елда Сара Садыкова турында Моң Сара дигән фильмга сценарий, аннан соң 2004 елда Моңнар дөньясына сәяхәт, шулай ук Сара Садыкова турында, һәм 2004 елда менә бу күп сериялы нәфис фильм Тузган торактан күчкәндә дигән фильмга зур сценарийлар язды. Менә фильмнарга сценарийларны эшләгәндә, аларны фильмга күчергәндә, алар режиссер Итмас Үтәгәнов белән телестудияда төннәрен эшлиләр. Чөнки көндез аппаратлар буш түгел, аларга эшләү өчен шартлар юк. Шулай итеп төннәрен эшләп, шул фильмнарны зәңгәр экраннарга чыгаралар. Гөлшат апаның яшь сәнгатькәрләр турында, җырчылар турында матбугатта бик күп мәкаләләре дөнья күрде. Мәсәлән, 1957 елда җырчы, күренекле җырчыбыз Гөлсем Сөләйманова турында мәкаләсе. Аннан соң Флора Сөләйманова турында мәкалә 1999 елда. Җырчы Рафаэль Ильясов турында 2003 елда аның мәкаләләре чыкты. Безнең мәшһүр җырчыбыз Әлфия Абзалова турында ул китап язды. Китап үзем турында дип аталган иде. Авторлыкны ул җырчының үзенә тапшырды, үзенең фамилиясын куймады. Без аны беләбез инде, һәркем белә. Китапны язган иде Гөлшат апа Зайнашева. Аннан соң күп хезмәтен, нервларын сарыф итеп, Гөлшат апа композитор Сара Садыкова турында 3 китап бастырып чыгарды. Ул китапларның исемнәре булай иде. 1987 елда Сара Садыкова исемле китап, 1991 елда Сагыналар сине чын дуслар исемле китап,
2002 елда Калфаклы Сандугач дигән альбом, китап, бик матур, нәфис китап чыгарды. Менә бу Калфаклы Сандугач дигән китапны мен Татарстан Фәннәр Академиясе президенты Мансур Хәсәновка үзем илтеп тапшырдым. Чөнки Гөлшат апа инде хәстә, авыру, каты авырып урында ята. Ул миңа шул йомышын әйтте. Һәм ул китапны мин Мансур Хәсәновка тапшыргач, Мансур Хәсәнов әйтте: Гөлшат бик күренекле шагыйрә, ул терелсен иде. Ярдәм кирәк булса, әйтегез, ярдәм итәрбез. Аның иҗаты безгә бик кирәк диде. Гөлшат апаның иҗатташ дуслары бик күп иде. Беренче чиратта, әлбәттә, композитор Сара Садыкова. Сара Садыкова Гөлшат Зайнашева шигырьләренә, 23 шигыренә музыка иҗат итте. Ул музыка, ул җырлар бик популяр, бик моңлы, халык аларны бик яратып кабул итте. Ул җырлар әле һаман да яңгырыйлар. Безнең күренекле җырчыларыбыз ул җырларны башкаралар. Радио, телевидение һәм концертларда ул җырлар бик әйбәт яңгырый. Бик якын дуслары Гөлшат апаның ул Нәсимә Әхмәтҗанова. Алар институтта бергә укыганнар. Нәсимә Әхмәтҗанова журналист, Татарстан радиосында балалар өчен тапшырулар алып барды. Алар гомер буе дус булдылар, ахирәт дуслар булдылар. Аннан соң Әлфия Абзалова аның якын дусты. Мин үзем дә, безнең гаиләбез Гөлшат апаның якын дуслары булдык. Без аның әсәрләрен укып, шатланып, тәбрикли идек. Һәм үзебезнең шатлыкларны бүлешәбез. Кайгы, хәсрәт килсә, аны да Гөлшат апа белән бүлешә идек. Аның Башкортстанда да дуслары булды. Фарида Кудашева, бик мәшһүр җырчы. Аннан соң Бахти Гайсин, Фарида Кудашеваның ире, композитор. Наҗар Нәҗми, күренекле шагыйрь, татар-башкорт шагыйре Наҗар Нәҗми һәм башкалар. Гөлшат апаны безнең сәнгатькәрләр, дуслары һәм аны белгән кешеләр чын кеше дип атыйлар иде. Шуннан да Гөлшат апа үзенең халкы белән, үзенең кешеләргә булган мөгамәләсе, мөнәсәбәте, кешеләрне яратуы белән, ярдәмчел булуы белән, шуннан да чын кеше иде. Ул татар хатын-кызларының иң матур гадәтләрен үзендә туплаган һәм кешеләргә игътибарлы, ихтирамлы, ярдәмчел кеше иде. Менә 2011 елда Гөлшат Зайнашева исемле истәлекләр китабы чыкты. Менә ул китап монда күренә. Аны китапны төзүчеләр булды Әсәр Хөсәенов һәм Шакирова. Монда бу китапта 53 автор үзләренең Гөлшат Зайнашева турында истәлекләре белән уртаклашалар. Һәрберсе зур сәнгатькәрләр, күренекле шагыйрьләр, язучылар, җырчылар. Алар Гөлшат апаны мактап,
Аның турында бик җылы, матур истәлекләр белән уртаклашканнар. Менә бу китапта күренекле шагыйрьләр Равил Файзуллин, Роберт Миңнуллин, Лена Шагыйрьҗан, Әхмәт Рәшит, Әхмәт Гадел, Нәҗибә Сафина, язучылар Рабит Батулла, Фәнзаман Баттал, галим һәм язучы Тәлгать Галиуллин, Максум Гәрәев, Ләбибә Ихсанова, сәнгатькәрләр Лема Кустабаева, Әсәр Хөсәенов, композитор Мәсгуд Имашев һәм башкалар үзләренең Гөлшат Зәйнәшева турында җылы, матур истәлекләр белән уртаклашалар. Галимнәр дә, Нурмөхәммәд Хисамов, фәннәр докторы, Дания Сибгатуллина, Нигъмәтҗанова. Анда минем дә истәлек хатирәләрем турында мәкаләм бар. Җырчылар Зөһрә Сәхәбиева, Бегишева, Фердинанд Сәлахов, Клара Хәйретдинова, Искәндәр Биктаһаров, Миңгол Галиев һәм башкалар. Гөлшат апаны сәнгатькәрләр, музыкантлар, җырчылар оперативный шагыйрә дип атадылар. Бу матбугатта чыкты. Күренекле музыкант, баянчы, композитор Рамил Хурамшинның шул исемдә мәкаләсе, шын кеше дигән мәкаләсе. Оперативный шагыйрә дигән мәкаләсе чыкты. Оперативный ул татарча ничек була? Бик җитез, тиз яза торган шагыйрә. Чөнки Гөлшат апа чыннан да үзенең шигырьләрен бик тиз яза иде. Менә Илһам Шакировның истәлекләре бар. Ашыгыш, тиз арада җыр текстлары кирәк булса, Гөлшат апа Зәйнәшевага заказ бирә идем. Ул шундук тирән эчтәлекле, халыкчан, гади телдә үзе җырлап торучы шигырь язып бирә иде. Илһам Шакиров гозере белән Гөлшат апа Зәйнәшева шактый җыр текстлары язып бирә. Мәсәлән, Уйна Тальян гармуныңны, халык көе, Туган җирем Татарстан, Александр Ключеров музыкасы, Бәхет галәм лашыны, Юрий Гагарин турында, ул галәмгә, космоска очкач, шул көнне, шул Гагарин очкан көнне үк Илһам Шакиров җигереп килә Гөлшат Зәйнәшева янына. Менә Гагарин космоска очты, шул турда җыр язып бирегез әле, җырлыйк әле радиодан дип. Һәм Гөлшат апа тиз генә текстны яза, аннан соң алар Илһам Шакиров белән композитор Әнвәр Бакиров янына җигерәләр. Шулай итеп 3-4 сәгатьтә җыр әзер була һәм шул көнне үк Илһам Шакиров шул галәм лашыны дигән җырны радиодан яңгырата. Рояльдә уйнап утыра композитор үзе Әнвәр Бакиров. Менәргә иде Урал тауларына. Мансур Музафаров музыкасы. Ул Илһам Шакиров үтенече белән Гөлшат апа язып биргән шигырь. Очрашу җыры.
Шырашу жырына Илхам Шакиров үзе музыка яза. Хайдар Бегишев Гөлшат апага мөрәҗәгать итә бер вакыт. Менә Гөлшат апа, яз әле миңа җырларга мондый җыр. Биек тауга менеп бер җырладым, йөрәгемнән ярсып чыккан җырларым кыяларга барып бәрелде дип, башта шул сүзләрне әйтеп, Гөлшат ападан җыр тексты язарга үтенә. Гөлшат апа тиз генә шул җырны язып, Хайдар Бегишевка илтергә җыенгач, радио хәбәр итә, бик авыр хәбәр. Хайдар Бегишев вафат булган. Моны ишеткәч, Гөлшат апа бик нык тетрәнеп, бик нык кайгырып бара. Ул җырга хәзер 2023 елда ул текстка, ул шигырьгә композитор Эльмир Низамов музыка иҗат итте. Һәм җырчылар ул җырны башкаралар. Ул җыр Хайдар җыры дип атала. Гөлшат апаның сайлама әсәрләрендә ул җырның тексты бирелгән. Мәсгуд Имашев композитор бик Гөлшат апа белән бик күп пьесаларга, Гөлшат апаның пьесаларына музыка язган композитор. Менә ул Гөлшат апаның йөгерек фикерләве, шигырьләрне, җыр текстларын бик тиз иҗат итүе турында сөйләде. Хөрмәтле тамашачылар, тапшыруны тыңлаучылар, әгәр дә бу тапшыру сезгә ошаса, үзегезнең фикерләрегезне язып җибәрегез. Лайк дигән төймәгә басыгыз, каналга язылыгыз. Әле тапшырулар дәвам итәчәк. Бар булбуллар кавышкандай ничек кавыштыгыз сез, бар булбуллар кавышкандай ничек кавыштыгыз сез, икегез дә пар килгәнсез ничек табыштыгыз сез, икегез дә пар килгәнсез ничек табыштыгыз сез. Бар күгәрсендәй гөрләшеп яшәрсез бергә, бар күгәрсендәй гөрләшеп яшәрсез бергә, икегез дә пар килгәнсез аерылмассыз гомергә, икегез дә пар килгәнсез аерылмассыз гомергә. Сыкланып карап туймассыз ифа буегызга да, сыкланып карап туймассыз ифа буегызга да, онытмагыз чакырырга бәбәй туегызга да, онытмагыз чакырырга бәбәй туегызга да. Алсу йөзле җилтер күзле балалар үстерегез, алсу йөзле җилтер күзле балалар үстерегез, туган илгә лачын кебек батырлар бирегез, туган илгә лачын кебек батырлар бирегез.